Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Мәгариф һәм социаль учреждениеләрдә яңа ел бәйрәмнәре чикләүләр белән узачак. Бу ни белән бәйле? Яңа ел өстәлендә иң популяр ризыкларның берсе оливье салаты. Аны әзерләү күпмегә төшәчәк. Һәркемгә адреслы ярдәм. Яңа ел бүләкләреннән тыш сугышчыларның якыннары Чаллы Ноэль Мәхдиевтән азык-төлек җыелмалары алачак. Мәгариф һәм социаль учреждениеләрдә яңа ел бәйрәмнәре чикләүләр белән узачак. Бу хакта шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев сөйләде. Мондый карар ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны күп булу белән бәйле. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Чыршы бәйрәмнәренә керү ата-ананың берсенә генә рөхсәт ителә һәм ул һичшиксез саклагыч битлектән булырга тиеш. Роспотребнадзор чикләү чараларын билгеләде. Аларны җәмәгать транспортында да көчәйттеләр. Салоннарны эшкәртү тәүлегенә ким дигәндә 2 тапкыр үткәрелә. Илгизәр Бариев сүзләренчә, шәһәрдә ковид һәм грипп вируслары катнашмасы актив, мондый авыр катлаулырак уза. Во время коронавируса иммунитет все-таки у большой прослойки населения он пострадал, и это является своего рода такой возможностью уже для других инфекций. Поэтому и мои коллеги, и мы активно говорили о том, что кроме вакцинации по коронавирусу и гриппу нужно еще вакцинироваться от пневмококковой вакциной. Грипп һәм ОРВИ белән авыручылар саны яңа ел бәйрәмнәреннән соң да артачак. Шәһәрнең баш штаттан тыш эпидемиологы Елена Каримова сүзләренчә, үсеш февраль ахырына кадәр көтелә. Заболеваемость у нас на достаточно высоком уровне. Ежедневно мы видим обращений в поликлинике более 100 человек. По понедельникам это бывает более 200 человек в каждую поликлинику. В основном превалирует ОРВИ и грипп. Грипп – это 70% свиной грипп. Профилактика чаралары сыйфатында табиблар кешеләр күпләп җыелган урыннарда йөрмәскә, авырлар янына бармаска, саклагыч битлек кияргә, саф һавада күбрәк йөрергә һәм юешләп җыештыруны ешрак үткәргә киңәш итә. Прививка ясатырга әле соң түгел. Аннан соң иммунитет 2 атна эчендә формалаша. Шәһәрдә тәкъдим ителгән вакциналарда дуңгыз гриппына каршы компонент бар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Яңа ел алды ыгы-зыгысы базарда гына түгел, кибетләрдә дә сатып алучылар шактый күп. Кайберәүләр бәйрәм өстәле өчен азык-төлек сатып ала, икенчеләре бүләкләр алырга килә. Безнең хезмәттәшебез сәүдә нукталарының берсенә юл тотып, андагы хәлләрне белде. Кибетләрдә яңа ел алды ыгы-зыгысы барган көннәр иртәдән үк сатып алучылар кештәләрне бушата, бәйрәмгә кирәкле әйберләрнең исемлеге арта бара. Уже чувствуется наступление праздника, покупателей в магазине стало больше. Как видите, в каждом отделе достаточное количество, причем в рабочее время. Сегодня очень много людей в магазине, даже не ожидали. Видимо, все готовятся к Новому году, закупают подарки и продукты. С сыном мы вчера съездили, уже купили, в другое место тоже. Сегодня вот с женой поехали. Как говорится, надо все успевать. Кайбер сатып алучылар билгеләп үткәнчә, кассаларга чиратлар гына түгел, бәяләрнең дә артуы күзәтелә. Вот сегодня зашла в магазин, нужно же к Новому году, семья придет, стол накрыть. Да, цены заметно повысились. Будет гораздо дороже, чем в прошлом году отмечать. Пришли закупаться именно для Нового года. К сожалению, да, было повышение цен и довольно-таки заметно для среднестатистической семьи. Чалларны сатып алырга тиешле әйберләр исемлегендә мандарин, ананас бары. Шул ук вакытта кайберәүләр аларны тартмалы бала исемлектә, шулай ук шампан шәрабе һәм башкалар. Шулай да яңа ел өстәлендә иң популяр ризык оливье салатыдыр. Шуңа күрә безнең төшерү төркеме эксперимент ясарга һәм аның күпмегә төшәчәген белергә булды. Безнең кәрзин 623 сумны тәшкил итте. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Меңнән артык хәрбинең гаиләсенә адреслы ярдәм күрсәтеләчәк. Яңа ел бүләкләреннән тыш сугышчыларның якыннары Чаллы Ноэль Мәхдиевтән азык-төлек җыелмалары алачак. Тулырак алдагы материалда. Чәй, кәхвә, татлы ризыклар, консервалар һәм башкалар хәрби хезмәткәрләрнең һәр гаиләсенә шундый адреслы ярдәм күрсәтеләчәк. Сугышчыларның балалары да мэр чыршысында булып, аларга татлы яңа ел бүләкләре тапшырылды. Когда мы провожали наших ребят из ДК «Энергетик», у них одна была просьба, когда мы друг другу руку жали, они говорили: вы наши семьи не забывайте. Я им обещал,
И мы это обещание, безусловно, будем выполнять. Азык-түлек җыелмалары район башлыклары аша тапшырылачак. Үзән районында мондай гаиләләр 387, Автозавод районында 358. На территории Комсомольского района 331 семья, чьи мужья и отцы, папы в настоящее время исполняют свой воинский долг в ходе специальной военной операции. Шәһәр мэрыннан посылкаларны елның төп бәйрәме җиткәнче тапшырачаклары оештыручылар сүзләренчә, алар бүләкләрне 30 декабрьгә кадәр биреп бетерергә тырышачак. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яршолудан гуманитар ярдәмнең иң зур партиясын Лисичанскига җибәрделәр. Йөкнең гомуми авырлыгы 127 тоннадан артык. Бу азык-түлек товарлары да, җылы киемнәр дә, мишләр дә, татлы яңа ел бүләкләре дә. Йөк машиналарын безнең төшерү төркеме дә озатты. Сергей Алексеев Лисичанск халкына беренче тапкыр гуманитар ярдәм илде. Аның сүзләренчә, авыр тормыш хәлендә калган кешеләргә ярдәм итәргә кирәк. Моны туганнары да аңлый, шуңа күрә аның карарын хуплаганнар. Как сел за руль, мама дала с хорошими словами икону, и всегда уже 5 лет я езжу с ней, не вынимая, в тяжелых случаях, ситуациях читаю молитву. Машина йөртүчеләрне озатырга иң якыннары килгән. Мәсәлән, Кирилл әтисе аша Лисичанскига кечкенә генә посылка җибәрә. Я написал письмо детям и положил туда игрушки. Ну, конечно, должен помогать. Мы же все-таки из России. Должны помогать русским. Это наше население. Бу юлы Чаллыдан гуманитар ярдәмнең иң зур партиясын җибәрделәр. Бу 127 тоннадан артык. Моннан тыш азык-түлек, колбасалар, сыр, ярма белән 15 мең тартма озатылды. Школу временно приспособили под пункт сортировки и выдачи. Там такие же активные женщины, как у нас. Они все каждую копейку учитывают. Там никуда ни килограмм, ни грамм не уходит. Посмотрел на градусник. На улице -9, в школе -12. И плюс еще город выделил автомобиль, вот который здесь сзади находится как раз у нас. И этот автомобиль уже 7-й год. Все машины загружены полностью гуманитарной помощью. Есть даже УАЗ «Патриот», который тоже будет помогать там нашим жителям Лисичанска. Компас автомобиле Лисичанскның 10 ноктасы буенча азык-түлек һәм кайнар ризык тарату өчен җибәрелгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 26 по 31 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Уникальное предложение от магазина «Светофор» на ВСИ. Мясо свинины на кости 179 рублей 90 копеек за килограмм. Голень индейки 189 рублей 90 копеек за килограмм. Форель непотрошенная 456 рублей 30 копеек за килограмм. Набережные Челны, ВСИ, Старосармановская, 3. Сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез.